Бисмиллаһир рахманир рахим. Миһербан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге һәм Башкортстан татарлары милли-мәдәни автономиясенең нәүбәттәге программасын тәкъдим итәбез. Ассаламәгаләйкүм, газиз милләт! Бүгенге программабыз халкыбызның тормыш-көнкүрешендә киң урын алган хезмәт бәйрәме Каз өмәсенә багышланачактыр. Әйе, бер милләтнең җитешкәнлеге, кешеләренең эшчәнлеге һәм гыйлемлеге белән билдәле булыр. Һәртөрле нигъмәт һәм хөрмәт ул хезмәт белән, бары тик хезмәт белән казанылыр. Аллаһ Тәгалә бу галәмдә бар иткән үзенең яраткан мәхлукларын, кошларын, җанварларын һәм хайваннарын кешеләрнең әмеренә тапшырган һәм кешеләргә болардан файдаланыр өчен кирәкле акыл, зиһен зирәклеген дә биргән. Әһле ислам галимнәребез эшен яратып, мәхәббәт белән, игътибар белән һәм тугрылык белән башкарган кешеләрне Аллаһу Тәгалә дә һәм Пәйгамбәребез дә сөяр, дип бәян итәләр. Әй Аллаһының коллары! Дөнья хакыйкатен колакларыгыз белән ишетегез, күзләрегез белән күрегез. Аллаһ Тәгалә бу җир йөзенә динебез исламны, кешеләрнең, инсаннарны гамәлгә яки хезмәт сафларына төзер өчен җибәрде. Гамәл һәм хезмәтсез дин тоту мөмкин түгелдер. Мөселманлык ул тырышлык динедер. Динебезнең әһәмиятле мәсьәләләренең берсе дә ул тырышлык һәм тырышудыр. Хәбәрегез булсын ки, Аллаһу Тәгалә тырышуны гыйбадәтләрнең берсе итеп яраткан, шулай санаган һәм фарыз кылган. Дөнья тормышы өчен тырышмаган милләтләр ярлы булып калырлар, башка милләтләргә мохтаҗ булырлар, көчләрен, куәтләрен югалтырлар, башка милләтләрнең кул астына төшәрләр. Мондый милләтләр ул вакытта Аллаһ каршында гыйбадәт тә кыла алмаслар, мәдәният һәм мәгърифәттән дә аерылырлар, надан булып калырлар. Бу милләтләрнең диннәре, иманнары зәгыйфьләнер. Дөнья кайгысыннан диннәрен кайгыртырлык хәлләре калмас, авыр тормыш, авыр хәлләргә төшәрләр. Сөекле пәйгамбәребез бу җәһәттән боерды ки, дөнья өчен һич үлмәячәк кебек тырышыгыз, ахирәт өчен иртәгә үләчәкмен кебек гайрәт итегез дип нәсыйхәт итүләре һәм дә бөек Раббымызның Коръән Кәримдә Һүәлләзи җәгалә ләкумул арда залүләм фәмшу фи мәнакибиһа вә кулу мин ризкыһи вә иләйһин нушур боерыгы безләргә шуны аңлатадыр, Җир йөзен сезнең карамакка биргән Аллаһтыр, шулай булгач, җирнең күкрәгенә басып йөрегез һәм Аллаһ биргән нигъмәтләрне ашагыз, туенып яшәгез. Боерыгы безнең йөрәкләребезгә дәрт, кальбләребезгә куәт бирәдер. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге хезмәт бәйрәменә багышланган Каз өмәсе Башкортстан Республикасы Ак калфак татар хатын-кызларының рәисе Люция Ябир кызы Вафина ханымның күңел шәрифенә баглы. Программаны алып баручы Башкортстанның һәм Россиянең Журналистлар союзы әгъзасы, Роксана радиосында тапшырулар алып баручы мөхтәрәмә Зәлия Ахунова. Хәерле сәгатьтә, изге нияттә, туганнар! Хөрмәтле милләттәшләр! Башкортстандагы татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы Ак калфак үзенең гореф-гадәтләрне, милләтнең гореф-гадәтләрен, телен саклау өчен күп эшләр эшли. Ул мәктәпләрдә, балалар бакчаларында бара һәм үзебезнең бәйрәмнәрне уздыру белән. Безнең Нәүрүз, Сөмбелә, Каз өмәләре бәйрәмнәре бик күп итеп бөтен бүлекчәләрдә дә алып барыла. Шушындый бәйрәмне, Каз өмәсе бәйрәмен без бүген Чишмә районы Ярми авылында күрсәтәчәкбез. Максат нәрсәдә? Күреп калсыннар, белеп калсыннар, өйрәнсеннәр өчен балалар һәм яшьләр. Күрәсез, әле безнең күбрәк олы яшьтәге ханымнар бу эш белән шөгыльләнәләр. Безнең теләк инде яшьләргә үзебезнең мирасларны калдыру, гореф-гадәтләрне өйрәтү. Ярми авылы Слак, Үрге Тирмә, Түбән Тирмә, Калмаш авылларының үзәге булып тора. Ярми авылында беренче январь 21 нче елда 715 кеше яши, шуларның 572 се татарлар. Элек татар авылы гына булган Ярми авылы. Хәзер инде анда күчеп килгән халыклар күп, чөнки безнең Чишмә районы Ярмигә терәлеп тора. Хәзерге Башкортостан Чишмә районы җирләре татар-монголлар биләмәсе булган. Шуңа дәлил, Үрге Тирмә авылы белән Түбән Тирмә авылы арасындагы таштан салынган хөҗрә, кәшәнә. Ул 1440 нчы елда Батый хан оныгы Турахан тарафыннан төзелгән. Бу хөҗрә дошманнардан саклану өчен кулланылган. Унҗиденче гасырның икенче яртысында ике елга, Слак елгасы белән Калмаш елгасы кушылган урында каршы яктагы тауга Ярми Хәммәт исемле кеше килеп утыра. Һәм тауның исеме Ярми тавы дип атала. Ярми авылыннан чыккан шәхесләребез бик күп. Шуларның берсе, Исмәгыйлов Сәет Әхмәт улы. Аны яратып Ярми Сәете дип йөрткәннәр. Чөнки Ярми Сәетеннән башка бер генә дә җыен узмаган. Ул чәчән, скрипкада уйнап, үзе чыгарган шигырьларын көйгә салып йөрегән. Аның улы Исмаилов Закир Сәет улы. Ул Башкортстанның халык исеменә лаек. Өч туган биюен кую сәхнәләштерү дә Закир Сәет улы. Муслимов Сәгыйть Әсхәт улы, ул врач, офтальмолог, профессор. Субханкулов Таһир Ямадин улы, рәссам, скульптор. Каз өмәсе, бик борынгы йола. Ата-бабаларыбыз бу кошны яратып үстергәннәр. Чөнки татар табыны казсыз берничек тә бу табынны күз алдына китерергә мөмкин түгел. Парлы казлар белән туйга барганнар, каз мае белән майлаганнар тәбикмәкләрне һәм инде аның бәлеше һәм, әлбәттә инде, каклаган каз. Икенчедән, каз бик кирәк мендәрләр ясарга, чөнки туй вакытларында парлы мендәрләр бүләк иткәннәр. Казны шул хәтле көтеп алганнар, ул менә без бәләкәй чакта да истәдер, сәке астында үрелгән читәнле ояда каз утыра. Һәм инде ул йомырканы салгач, без һәрвакыт куанабыз, балалар куанган була. Анда инде алар үз исемнәрен дә язалар. Һәм инде җайлап кына ул йомыркалар чиртә һәм инде матур итеп алар йомыркалардан чыгалар һәм без инде аларны бәбкәләрне сакларга йөрибез. Тилгәннән, каргадан, башка кошлардан. Ата каз да бар, инә каз да бар һәм матур итеп урамны тутырып алар инде су буена баралар. Ниндидер авылны менә шушы каз кошлары ямьләп тора. Аларның үз-үзе белән бик матур итеп кенә сөйләшкәннәре, бигрәк тә бәбкә вакытларында. Һәм инде көзләр җиткәч, алар менә урамнарны тутырып, елга буйларын тутырып, ап-ак булып көтү-көтү кайталар. Башта инде ата каз, инә каз һәм инде тезелеп-тезелеп бәбкәләр. Һәм кар төшкәч, каз өмәләре башлана. Бигрәк тә бу өмәләрне кызлар көтә. Чөнки шушы вакытта алар үзләренең уңганлыгын күрсәтә алалар. Бигрәк тә хуҗабикәләргә дә алар үзләренең теләкләрен әйтеп, алдан ук әйтеп куйган булалар. Чөнки анда үзләренең уңганлыгын күрсәткәч, максатларына ирешә алганнар дип тә әйтсәк була. Каз өмәсе ул көтеп алынган бик зур бәйрәм. Гаилә өчен дә, авыл өчен дә, кыз-кыркын өчен дә, бала-чагалар өчен дә. Бездә бүген олы шатлык, уртаклашып китегез. Йөзләр ачык, теләк изге, татлы чәкчәк, әйдәгез, авыз итегез. Күгәрчен гөрлидер, баласын уйнатырга, Әлдә әле дусларым бар, күңелне юатырга. Канаты каткан була, ире канаты ат була. Чит җирләрдә бик йөрсәң, сөйгән ярың ят була. Чит җирләрдә күп йөрсәң, сөйгән ярың ят була. Каз канаты каурый, каурый, хатлар язарга ярый. Уйнамагач та көлмәгәч, бу дөнья нигә ярый? Уйнамагач та көлмәгәч, бу дөнья нигә ярый? Каз канаты ап-ак була, ире канаты ат була. Чит җирләрдә йөргән чакта бик сагынган чак була. Чит җирләрдә йөргән чакта бик сагынган чак була. Әллә Закир әби килде инде. Закир әби килгән бит. Каян бу хәтле килеп җыелганнар монда? Әллә каз мәсьәлә җиткән инде. Белмичә калганмын. Ашабыз инде шунда менә килдек әле. Ерак җирләрне якын итеп. Барысы да матурлар. Әллә танымыйсың? Күзләре шомырт кебек кап-кара монсының. Кызлар, кем булды бу? Бу Закир әби. Иреннәре. Закир әби, Закир әби. Бу бит Зиләнең нәнәсе түгелме соң? Закир әбигә бик ошаган. Мин дә йолкып карыйм әле. Куя утырыйм әле. Әле кырларыма. Әле мин карап торыйм. Йолка белә микән? Йолка беләсеңме? Давай. Ой, ой, молодец. Башны күзне тоткан бугай бу. Юк, бу бит Закир әби түгел. Закир әбинең Кызлар, тыңлагыз әле. Элек-электән үк яшь чакта җегетләрне керергә ярамаган каз йолкыган җиргә. Шуңа күрә алар хәйлә табып, киенеп, шунда кергәннәр. Кызлар күзләргә. Аларның арасыннан иң уңганын, иң матурын, иң күңелә йот, күңеленә ятканын сайлап алганнар. Менә шундый йола булган кызлар. Каз канатларын суергач, ул канатларны җилгә сибү һәм мендәр тышлыгын кабарып торылу өчен бит инде мендәрләргә салу өчен менә шушы канатларның суерганы да кирәк булган. Аны йоласы белән генә матур итеп эчендә ачканнар. Иң башта бит инде иң тәмлесе май. Аны пычратмыйча кына алып карга салганнар, суга салганнар. Казларыбызны йолкыганнан соң, бугызлауларын алабыз, азык юлларын юллыйбыз менә шушылай иттереп, эчке яктан тартып алырлык ясап. Һәм бит инде алдан ук менә казларның эчләрен ачып, кар салдык. Майлары әйбәт итеп туңсын, алырга җайлы булсын өчен. Менә хәзер җайлап кына ике яктан маен алабыз. Менә казлар бик уңган, Аллага шөкер, симергәннәр, тулышканнар, менә нинди майлары. Бу майны инде бәлеш тышларына, тап икмәк, коймак, белен майларга бик тә, бик тә тәмле. Без аны бик яратабыз. Менә шушылай иттереп юллап буе белән алабыз. Ә хәзер алабыз эчәген. Эчәге симез казларның һәр вакытта да майлы була. Менә шушыны ертмыйча гына әйбәт иттереп кенә алганда, теге муйларга да катыштырып була. Аларны алып, туңарга куябыз. Менә. Менә бу бик тә симезне нитә инде. Менә хәзер шулай җайлап кына туңса, аның маен җайлап кына алып булачак. Менә анда читкә генә куеп торабыз. Хәзер инде бүтәгәләрен, йөрәген, бавырларын алабыз. Һәм дә аш юлын. Аш юлыннан бит инде куык ясап, менә мондый куыклар ясаячакбыз балаларга уйнарга. Опа. Менә куыгы чистартып юганда инде менә шушы куыгын кисеп алып, менә бер кат ниен суеп алабыз да, балаларга өреп шар итеп бирәбез. Казларны чайкарга төшкәнче өйдә шушылай суда берәр кат чайкап, канны сүлле ниләрен алабыз, эчендә сүлләр калмаска. Пычраклары калмаска салабыз. Хәзер мин сезгә каз канатыннан ничек май канаты ясауны ясап күрсәтәм. Иң беренче безгә май канаты ясау өчен кирәк була качы, канатлар һәм төсле җепләр. Май канатын ясар алдыннан иң элек менә алабыз һәм очыннан калдырып, менә шулай аска таба суябыз. Суйганнарын инде бер урынга матур итеп җыя барабыз. Менә шундый канатларны җыйганнан соң инде, суйганнан соң, аларны унар итеп, бер якка караганнарын менә шулай матур итеп җыябыз. Менә берәү, икәү. Сез дә балалар эшләп карагыз әле мәле шуны. Мә, эшләп карагыз әле минем кебек. Мәгез. Мә. Элек инде кич утырганда, казларны суйганнан соң, кич утырып, менә шуларны эшләгәннәр һәм суелган җөннән инде матур йомшак мендәр ясаганнар. Менә җыдык, барысын да бер якка караганнарын. Шуннан матур төсле җепне алып, иң элек очыннан әзрәк калдырабыз бер ягыннан һәм икенче ягыннан инде бер ике-өч тапкыр урыйбыз. Менә шулай уратык, ныгыттык. Менә шулай берсен аскы яктан, ә икенчесен инде өске яктан чыгарып, үткәреп, менә шулай азагына кадәр чыгабыз беренче тапкыр. Бик матур май канатлары барлыкка килә. Алар бик нык, бик җайлы майлар өчен. Каз мәсе үткәрелгән йорт һәр вакытта да гөрләп торган. Кызлар, кунак кызлары, хатыннар Казларны мамыкларыннан йолкыганда, ә инде тышта һәрвакытта да аларны сыйлар өчен тәмле ашлар пешерелгән, бигрәк тә пылау тәмле булган. Безнең каз өмәсе, шуның өчен без пловка каз ите куштык. Сары ите керенә. Классический татарча плов була. Ни өчен татарча дисәгез, чөнки татар малае пешерә аны. Һәм инде, әлбәттә, чишмәдән алып кайтылган су белән самавыр кайнап торса, ә инде өйдә тагын да зур яшьтәге апалар тәмле итеп тәб икмәкләрен дә жәлләмәгәннәр. Менә шушы савытыма бер литр сөткә өч йомырка, 30 грамм дрожжи, 25 грамм тоз, 80 грамм шикәр салып эшлим инде. Әз генә сода. Беренче эшләгәндә бер стакан сөткә онын, дрожжисын салып, тугылап ачык ясыйбыз. Аны җылы урынга утыртабыз, сәгать ярым вакыты кирәк булыр, җылы урынга куябыз. Ачыткы кабарып чыккач, калган шикәрне, йомырканың сарысын, тозны салып, кабаттан калган онны салып, камырны тагын җылы урынга кабартырга куябыз, оннарын салып. Камыр кабарып чыккач, сөтне кайнарлатып, әз генә сода салып, камырыбызны сыеклайбыз. Аннан камырыбыз сыеклагач, тагы кабартырга куябыз. Камыр кабарып чыккач, йомырканың аксымын блендер аша тугалап, камырга, камырга кушабыз инде. Камырны сыеклагач. Аны тагы әзерәк кабартырга утыртабыз. Камырыбыз кабаргач, әзер була. Моны күреп торасыз, пузырь итеп тора, пешерә башлайбыз. Тәмле итеп пешергәч, каз майлары белән майлап, тәмле итеп ашайбыз. Халкыбыздан, ата-бабадан килгән бик матур йолаларның берсе, менә казларны йолкып, бөтен эшләрне бетергәннән соң, кайтып китәр алдыннан менә шушылай итеп мендәр тутырганнар. Мендәр тутырганда һәрбер шушы өмәдә, шушы бәйрәмдә булган кеше чын күңеленнән изге уйлар гына уйлап, матур теләкләр теләп, һәрберсе шушы мендәргә салганнар. Чөнки менә безнең алда әле урамыбызда да туйлар көтелә, нәселебездә дә туйлар көтелә. Яшьләргә менә киләсе менә шушы мендәрләрне бирелә торган яшьләрнең гаиләләре тату булсын, имин булсын, матур торсыннар өчен менә нинди изге уйларыгыз, нинди изге теләкләрегез бар, шушы теләкләрне әйтеп, бисмилла белән мендәрне тутыра башлыйбыз. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Бу нәселдән чыккан барлык гаиләләргә тигезлек һәм сәламәтлек телим. Амин, рәхмәт. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Ходаем Аллам сезгә саулык, сәламәтлек, тазалык, байлык бирсен. Барлык теләгән теләкләрегез тормышка ашсын. Казларыгыз алдагы елгыдай булсын, Алла бирсә. Өмәгә чакырыгыз. Алла рәхмәт. Ярый, рәхмәт, бик зур рәхмәт. Оныкларыгызның туйларында йөрергә язсын. Ой, рәхмәт. Ой, рәхмәт. Иншалла шулай булсын. Вот. Каз өмәсенең күрке, каз мае белән майланган тәбикмәк булса, ә инде иң зур бүләге, әлбәттә, баш-аяк бәлеше. Ул шул хәтле зур, тәмле, әзрәк кенә әнис орлыклары белән, суганны да күп салсаң, бәрәңге белән шул хәтле майлы итеп, тәмле итеп, ис чыгып торган табын күрке булып бәлеш тә тора. Бәлеш пешерер өчен башта камыр әзерлибез. Камырга салабыз эретелгән сыер мае, эретелгән каз мае, әз генә сөт, су, тоз салабыз, әз генә чүпрә салабыз. Хәзер майны эретәбез. Йомшаргач, шунарга салабыз сөт өстибез һәм чәйнектән салабыз су. Тоз салабыз әз генә. Менә май эреде. Хәзер шуңа өстибез сөт әз генә, шул бер ярты стакан чамасы. Болгатабыз. Һәм йомшак кына иттереп камыр басабыз. Каз мае белән сыер мае булмаса, үсемлек мае салып җибәрсәң дә ярый, майонез салсаң да ярый, алай да йомшак була камыр. Ә бүгенге ысулны инде без чын авылча ясадык. Менә камырны бастык. Хәзер камырны бер 10-15 минутка алып куябыз, камыр үзләнсен өчен, хәл җыйсын өчен. Камыр хәл җыйган арада без эчлекне әзерлибез. Бәлешнең эчлеге без бүген каз өмәсендә булгач, казның баш аягыннан ясыйбыз бит инде. Элек-электән казның тәтәенә эчәген ураганнар. Менә без аны хәзер менә шулай турадык, вак кына иттереп. Бәрәңге, суган. Суганы күбрәк булса, бәлеш тәмле дә була, шулпалы була, йомшак була. Шуңа салабыз хәзер тоз тәменчә, борыч, анис салсаң да ярый. Һәм лавр яфрагы бер икешне әйбәтләп бутыйбыз. Тозы, бәрәңгесе барсы да бер төрле булсын өчен. Камыр әзер булганчы көтәбез дә, аннан камырны җәябез инде. Хәзер камырны җәябез түгәрәкләп. Камыр әзер. Хәзер камырны матурлап табага җәябез. Хәзер камырга салабыз эчлекне. Тигезләп. Хәзер өстен ясыйбыз. Бәлешнең өсте әзер. Хәзер бәлешне матур иттереп каплыйбыз. Менә хәзер матурлыйбыз. Чеметеп кенә менә шулай бөкләп куябыз читен. Бәлешне төрле кеше үз җаена, үзе ничек белә, үзе ничек эшли ала, шулай ясый инде. Порыкка куябыз шулай. Без кендеге дибез инде аны. Кендеге кирәк бер 20-30 минут кала шулпа салып җибәрергә. Бәлеш тәмле булсын өчен, йомшак булсын өчен, шулпалы булсын өчен. Бәлеш мичкә керергә әзер. Ашларыгыз тәмле булсын. Мин әби белән үскәч, безгә инде бәбкә карау, әбекәй җыеп алып чыгадыр иде бөтенебезне бәбкә карарга. Аннан соң әбекәй үз эше белән китәдер иде, без инде уйный башлыйдыр идек. Ул бәбкә дә караганбыздыр инде шунда, уйнаганбыздыр. Ә бераз гына исәя башлагач, каз өмәләре белән бик нык истә калган. Чөнки каз өмәләрендә без кечкенә авыл Чынык авылында, анда балаларны өйрәтәләр иде. Менә балаларны алып баралар иде. Иң беренче без куык кабартырга өйрәндек шунда. Иң беренче куык кабартучылар гына идек без, чистартып бирәләр. Һәм куыкны кабартабыз, аны төрлечә бәйлибез, аны төрле буяуларга буйыйбыз, уенчык кебек килеп чыга инде ул. Һәм аннан соң инде әкренләп без инде канат суера башладык, май канатлары ясый башладык. Аннан соң инде каз йолкырга күчтек, аннан соң инде эч алуга. Эч алуга казның эчен алу авыррак эш булып санала, ләкин безне авылыбызның апалары барыбер менә шуңа өйрәттеләр. Ничек эчне алырга, ничек бүтәкәне чистартырга, ничек аерырга, чәкне майдан ничек аерырга, аны пычратмаска, чөнки ул эч маена кушыла дип, менә шулай итеп тәртибе-тәртибе белән безне кечкенә авыл шулайдыр инде ул дип уйлыйм мин. Бөтен апалар бөтен балаларны белә, авыл бит балаларны тәрбияли иде. Менә шушы чорда үскәч, без инде каз өмәсенең бөтен этапларында да булырга туры килде безгә. Бик нык та каклаган каз яратабыз. Аны бит инде телисең шул көйгә дә табынга куеп була. Шуннары соң сөттә әз генә булса да нитеп торып, кабартып, пешереп алсаң да була, бик йомшак, тәмле була каклаган каз. Ул бозылмый, аны бик озак саклап була, елдан артык та саклап була. Ул инде нәнәйләр белән үскәндә үк без теге ашыгып кына тиз генә кергәндә, тиз генә шулай кисеп бирәләр. И аның сөягенә хәтле тозлы була бит инде, тәмле була җәйге ниләрдә. Шулай суырып йөрергә ярата торган иек. Менә шуннан инде иң гел бүгенге көндә дә телдә генә торган менә шушы тәм гел сагындырып тора мине. Шуның өчен мин казлар какларга да яратам. Элек-электән менә шундый тырыш, уңган кызлар тиз генә эшләрне бетергәннән соң, казларны йолкып, чишмә буйларына барып чайкап кайтканнан соң, өй алдында рәхәтләнеп җырлап, биеп, уеннар уйнап күңел ачканнар. Әйдәгез әле, дусларым, без дә шушылай рәхәтләнеп күңел ачып алыйк. Әйдәгез, әйдәгез, күңел ачабыз. Ризасызмы? Һәрвакытта да бу йолалар безнең тарих белән бәйләнгән, авыл тормышы белән бәйләнгән һәм һәрвакытта да каз нинди дә ул, ул бит ул гаиләсен дә ярата, канатлары астына җыеп үзенең бәбкәләрен үстерә, хатын-кыз образы белән дә казны бәйләп була. Шуның өчен каз ул бик тә матур символ. Халкыбызның гореф-гадәтләрен, милләтнең телен саклау буенча, гореф-гадәтләрне өйрәнү буенча шушындый фильмнар кирәк. Бу безнең икенче фильм. Алдагы көннәрдә үзебезнең 60-ка якын бүлекчәдә шушындый фильмнар төшерү күздә тотыла.